Кооперат иң яратканы ул имән, юке. Бәхеткә биредәге үсентеләрне саклап кала алган урманчылар, әмма күп еллар үскән яфрак һәм ылыслылар зыянны күп күрә. Парсыз ефәк күбәлеге корты 95% мәйданда яшеллекне аша бетергән. Когда численность превышает уже критическую, и они переходят на вторичное питание. Корткычларның соннары кискен күрсәткечләрне артып китә икән, шундыйрак хәл күзәтелә. Ләкин минем фикеремчә, агачларның әлеге төрләре кабат яфрак яра, үсә алыр. Ашау ягына килгәндә талымсыз диләр аларны. Районда парсыз ефәк күбәлеге 40 мең гектарны юк итә. Быел урманнан алар республика шәһәрләренә дә күченде. Были неоднократно обращения жителей Бу по... хакта без кала халкыннан да хәбәрләр алдык. Парк, скверлар, бакчалардагы агачлар яфрагын ашаган проблема урманчыларга гына түгел, барыбызга да кагыла. Поэтому это очень актуально не только для леса, но и для жителей, для нас всех. Җаен тапканнар кулланылган машина мае белән керосин кушылган катнашма агач кайрысына сөртелә. Бу ысул нечкәлекләрен Ульян белән Самара белгечләренә дә сөйләделәр. Обычный губ, который посуду моет, да? И на всякий случай, чтобы она не вываливалась, закрепили ее хомутом. Наливаете. То есть наливается и просто обмакивается. Парсыз ефәк күбәлеге безгә күрше төбәкләрдән очып кергән. Җылы кыш, дымлы кояшлы яз, шул сәбәпле үрчи дип аңлата белгечләр. Шуңа быел Идел буен яулап алганнар. Республикада 200 мең гектарга таралган корткычлар. Безнең семинарыбыз, зональный семинар, монда безнең 19 лескоз, лесничилар җитәкчеләре җыелды. Куябыз үзебезгә бурыч беренчедән вакытында бөтен көзге эшләрне оештыру, кирәккән әйберләребез яз вакытында май-июнь киләсе елны Рослесхоз аша бөтен документацияларны килеп, контрактлар төзеп, опыление ясарга. Быелгы мероприятиялар бик эффективны булмады. Сез аны күреп торасыз, бөтенесе бик кеше дә күп зарланды, үзебез дә бик зарланабыз. Татарстандагы барлык районнар белән бергәләп парсыз ефәк күбәлегенә каршы туру гына алар санын киметер дип өметләнәләр безнең министрлыкта. Нурлат районнан Разия Гыймаев, Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Яңа Гасыр каналы.